медаль, 80 лет освобождения. Не забывает. Ветеран Анна Моисееваның күпсанлы орден медальләре янына тагын берәү өстәлде. Аңа Беларусь Республикасы немец фашист илбасарларынан азат итүгә 80 ел медален тапшырдылар. Хәрби комиссар, район ветераннар советы рәисе, Бердәм Россия партиясенең җирле бүлеге сәркатибе Анна Моисееваны хөрмәтләп рәхмәтләрен белдерделәр. Будьте здоровы. Я здорова. Все, я верю. Хоть волны нет, ничего, все Верю, верю. 1944 елның 3 июлендә Совет гаскәрләре Минск шәһәрен душманнан азат итәләр. Анда Анна Ивановнаның да өлеше зур. Күрсәтелгән игътибардан һәм хөрмәттән ветеранның күңеле булды. Хәлемнән килсә, Курск дугасына барып кайтыр идем ди ул. Спасибо, поздравляйте, вспоминайте. Будьте здоровы. Вспоминайте. Я бы вот рад съездил на Курскую дугу. Что там настроили, какой. Тракторчы Шәфкать туташы һөнәрләрен үзләштерергә өлгергән 19 яшьлек Анна Моисеева үз теләге белән сугышка китә. Белоруссия фронтының Кыр госпиталендә эшли башлый. Беларусь Республикасын азат итүгә 80 ел медален тагын бер ветеран Валентина Лыкова да кабул итеп алды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.